إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، barcha maqtov hamd sanalar bizni yo'qdan bor qilib, turlidan turli ne'matlari bilan bizni suyundirib, shodlantirib turgan, shusha alamlarning tarbiyachisi, xo'jasi bo'lgan Alloh taolaga tegishli. Shusha ko'rkam, go'zal, motor dinni bizga to'lisincha olib kelgan, halal bilan haromni ayirga ayratgan, jannat yo'lini bizga ko'rsatib qoldirgan suyukli payg'ambarimizga da turibizdan chiqqan salovat shariflar borib erishsaydi. Alhamdulillah, Allohning rahmati bilan haftaning eng xayrli juma kunina erishdik. Shusha kunda da eng birinchi o'zimni, ondan so'ng sizni taqvolikqa, ya'ni Alloh taolaning ajr savobini umid etib, igilikli xayrli amallar qilirga, ham Allohning g'azabundan, jazosidan qo'rqib, gunohlardan tiyilirga chaqiraman. Chunki taqvolik bilangina bu dunyoda da, ham oxiratda da o'ngishga erishib bo'ladi. Ham jamoat, mana biz dinimizni qarasak, Qur'onni o'qib chiqib, ondagi oyatlar turida o'ylansak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislar jiyintig'ini shulay qarab chiqsak, biz bir natijaga kelirmiz. Onda barliq foyda kishining o'zine qarata. Mana bu endi kishini dinga undi boshlasang, yoki diniy angama qurganda, dinni endi ul mullalar o'ylab chiqargan, abustaylar o'zlarine sadaqa jiyir uchun, balish oshar uchun o'ylandirilgan bir falsafa deb сөйләүчеләр дә бар, шулай бит. Әмма тирәнебрәк динне уйласак, фикерләсәк, андагы аят хадисләрнең мондагы яхшылык, гүзәллек, мехрибанлык, рәхмәтлелек ул бары тик үзенә генә. Һәм Аллаһ Тәгалә чакыра шушы динендә бөтен кешегә дә, үзенең нәфсенә дә иң беренче, якыннарына да, әти-әниләренә дә, күршеләргә дә, дусларга да яхшы мөнәсәбәттә булырга, изгелек кылырга. Хәтта кешеләргә генә якыннарына түгел, хәтта хайваннарга да. Җәмәгать, Аллаһ Тәгалә динне ниндидер кемнәр әйтә, кеше уйлап чыгарган дип, шулай бит Мөхәммәд анда язган дип, бу бөтенесе ялган. Динне тулайым белмәгән, диннең д хәрефендә төшенмәгән кешеләр сүзе генә. Әгәр дә Qur'onni тулысынча фикерләп, аңлап укып чыксаң, бу бөтен шик-шых бәйне кырыйга китә. Чөнки анда карасаң, "Вахсину инналлаһу юхиббул мухсинин" ди, изгелек кылыгыз ди, барлык тиреклек ияләренә, бөтен җан иясенә изгелек кылыгыз ди, яхшылык кылыгыз ди Аллаһ Тәгалә. Кешеләргә дә, хайваннарга да, чөнки ди Аллаһ Тәгалә ди ярата ди, шушы яхшылык, изгелек кылучыларны ди Бакара сүрәсенең 195 аятында. Һәм белегез ди, дөрестлектә ва инналлаһа лама'ал мухсинин ди. Кеше ди шушы яхшылык, Аллаһ Тәгалә яхшылык кылучылар белән ди. Һәм Аллаһның рәхмәте дә бик якын булачак ди ихсанлы кешеләргә ди. Ягъни игелекле гамәл кылучыларга. Һәм менә Аллаһ Тәгалә дә иң беренче әйтә, шушы яхшылыкны, изгелекне кылырга
үзеңә карата. Үзеңне дә газаплама ди, үзеңнең җаныңны, нәфесеңне гынахлар белән ди. Аллаһ Субхана ва Тааля Коръәндә Бақара сүрәсенең 195 аятында әйтә: "Ва ла тулқу би айдиякум иля тахлука вахсину" ди. Үз кулларыгыз белән үзегезне һәлакәткә илтмәгез ди. Чөнки беләбез, адам бала гынах кыла икән, гынах кылган сайын ул җанына, үзенең тәненә, сәламәтлегенә, аңына зыян сала. Шулай, мәсәлән, хәмер кулланама, тәмәке тартама, наркотикларга сузылама, караклык юлына басама, һәм башка нинди генә гынахлы гамәл кылмасын, аның зыяны үзенә кайтачак. Я караклыгы сәбәпле үзенең малы юкка чыгачак, эштән чыгачак, яки шушы хәмер эчтеме ул, тәмәке тартты ул, наркотик кулландымы, сәламәтле аңнан или аңа онкология китереп бәрәчәк, яки аңа көтелмәгән җирдән тромбы өзеләчәк, яки инфаркт булачак. Нәрсә генә булмасын, нинди генә син үзеңә, җаныңа зыян салма, син бит кайбер кешене кисәтәсең, ташла инде бу начар гадәтеңне дип, үзем ничек телим шулай яшим ди, шулай бит. Яшә, пожалуйста, но белеп тор, ахыр чиктән ничәдер елдан манда, күпмедер вакытта Аллаһ Тәгалә бәрабәр китереп чыгачак шушы гынахың сәбәпле. Шуңа да җәмәгать Аллаһ Тәгалә менә иң беренче әйтте, үзеңнең нәфесеңә ди зыян китермә. Син яхшылык кыл ди, игелекле гамәлләреңне арттыр ди, Аллаһ Тәгалә шуның белән сәламәтлегеңне дә ныгытыр, шулай бит зиһенеңне дә көчәйтер. Менә зиһенгә зарланабыз, хәтер начар дип, шулай бит баш эшләп бетерми дип. Монда да шул ук изгелек кылуга кайта. Галимнәр әйтә, хәтерең көчәюен, акылның зәгыйфләнүен теләмәсән, шушы күзләр белән ди күбрәк Коръән укы ди. Шушы күз белән күбрәк Коръән укыган сайын, Аллаһ Тәгалә нишләтә икән? Хәтерне, зиһенебезне яхшырта икән. Һәм шулай шушы күз белән ярамаган чит хатыннарны күзлисең монда, гәүрәтләр карыйсың монда, харамга күзең төшәме, безнең нишле икән? Хәтер начарай икән. Имам Шафииның да бит бер кызыклы риваят килә бит әле. Имам Шафии бит инде бик көчле хәтерле була. Галимнәрбез гомумән, Имам Бухарилар, алар менә китапны бер укый, теге сканер кебек, һәм ятлап чыга торган була. Менә бер укыды китап, все, уже яттан сөйләп бирәләр, сүзен сүзгә. Һәм бер вакыт бер укыда ятлый алмый. Бер битне ятлар өчен 6 тапкыр укырга кирәк була. Без 60 тапкыр да укып ятлый алмыйбыз әле, шулай. 6 тапкыр укырга кирәк була бер битне. Һәм үзенең устазына бара. Нишләдем икән ди, электе китапны ди бер укыда ятлыйм ди, бер битен ди. 6 тапкыр укырга кирәк ди бер битне ятлар өчен. Һәм устазы нәрсә ди? Гынах кылгансыңдыр ди. Чөнки гыйлем ул нур ди, ул караңгылык җиренә ди бәреп кирми ди. Ягъни гыйлем ди чиста пагай бер ди, ул ди чиста җиргә генә керә ди. Гынахлы җиргә гыйлем сеңеп калмый ди. Һәм исенә төшерә башладым ди, кая нинди гынах кылдым икән? Ди искә төште ди. Бер вакытта базардан кайтып барганда башны иеп, алдан бер хатын кыз бара, итәге әзрәк кенә ди күтәрелеп китте дә, монда шул җире аякның шушы аскы ишегенә күренеп китте ди. Бу бер күзем белән генә төште ди. Шуннан соң да инде хәтерем начарайды ди. Без җәмәгать нәрсә генә күрмибез шулай бит. Шуңа да инде безнең хәтербез шундый. Шуңа күрә, менә сорау бирәләр. Менә анализ ясасагыз, ни өчен сукыр кешеләр араларында Коръән хафизлар күп? Яки бер танышуда исемеңне, хәтта исеңне дә истә калдыра. Менә кемнәр сукыр белән, теге сукырлар белән теге шалып барганы бар. Арабызда да танышлар бар бит, нишләп бит кайсы Коръәнне яттан, яртысын яттан белә, кайсы тулысынча белә, бик күп дуалар, хадисләр беләләр. Бер сөйләдең вагазны, шуны ук сөйләп бирәләр. Һәм нәрсә? Чөнки гынахны күрмиләр. Һәм кайберләре нә сорау бирәсең, Аллаһ
күзең сәләтен кайтаруны теләр идең. Кайберләре хәтта шундый шаккаттыргыч сүзләрдә әйтеп куя, юк ди, кайтаруын теләмим ди. Кайтарсам ди, куркам ди, харам, ярамаган нәрсәләрне күп итеп күреп, шушы көчле хәтердән ваз кичәрмен дип. Җәмәгать, чынлап та менә гөнаһ кылган саен бөтен нәрсә заифләнә. Сәламәт тә, акыл да, хәтер дә. Шуңа да Алла Субхану ва Тааля менә аятларында әйтә, һәр вакытта да изгелек кылырга, яхшылык кылырга бер-берләреңә, гөнаһлардан инде ерак булырга. Менә карасак, әйтәбез бит, динне анда муллалар, анда абыстайлар уйлап чыгарган дип. Муллага да, абыстайга да нәрсәгә хаҗәт? Шулай бит. Хайванга яхшы мөнәсәбәт кылу, әтиянигә яхшы мөнәсәбәт кылу. Аллаһ Тааля менә караса, Ниса сүрәсенең 36-нчы аятында яхшылык, изгелек кылыгыз ди санап китә. Менә безнең бурыч булган кешеләргә. Ва бил валидейни ихсана ди. Иң яхшы яхшылык, изгелек, игелекле, иң хәерле гамәл ди, иң беренче булсын ди әтияниләрегезгә. Ва бизил курба, туганнарыгызга. Вал ятама, ятимнәргә. Вал масакин, мискиннәргә. Фақирләргә, мохтаҗларга. Вал джари зил курба, якын күршеләрегезгә. Ва сахиби биджанби, якын дусларыгызга. Ва ибни сабил, мусафирларга, юлда калучыларга, өенә кайта алмаучыларга, шулай бит. Һәм инде сезнең аста булган кешеләргә. Анда балаларыгыз буламы, сезнең карамакта эшчеләрегез буламы, шуларга карата ди, Аллаһ Тааля яхшылык кылыгыз. Изгелек кылыгыз ди, хәерле гамәлләр кылыгыз ди. Аларга зулымлык кылмагыз ди, рәнҗетмәгез ди. Өлешләренә кирмәгез ди, кыерсытмагыз ди. Бары тик изгелек кенә ди. Һәм карагыз, динебез чакыра, менә муллага нәрсә кирәк, шулай бит. Яки абыстайга, яки мәчеткә, хәтта динебездә каралган хайванга карата да рәхмәт, рәхимлелек. Инналлаһ катабал ихсана аля кулли шейн. Аллаһ Тааля фарыз кылды да һәрбер нәрсәгә яхшы мөгамәлә кылырга, изгелек кылырга, рәхмәтле булырга. Фәйза каталтум фахсину qitlata. Әгәр дә ди хайванны шалсагыз да ди, ва иза забихтум фахсину зибхада ди. Хайванны шалганда да ди, иң яхшы рәвештә шалыгыз ди. Үткен пычак белән, шулай бит, аны җәберләмичә, тилмертмичә, бер-берсенә күрсәтмичә. Ва лiyuhidda ahadukum shafratu falyarih zabihatuhu ди. Пычакларыгыз үткен булсын ди, жаны җиңел генә чыгып китсен өчен ди. Карагыз, динебездә хәтта хайваннарга карата да рәхимлелек, кешеләргә генә түгел, кемнәргә дә, хайваннарга карата да. Һәм белегез ди, нинди генә начарлык кылсагыз да, нинди генә яхшылык кылсагыз да, барысы да ди үзегезгә әйләнеп кайтачак ди. Менә без бөтенебез белә торган Зәлзәлә сүрәсендә Алла Субхану ва Тааля безне кисәтә. Без бит кайбер вакытта кайгырабыз. Берәр яхшылык кылдык икән, моны хәзрәт тә күрмәде, моны абыстай да күрмәде, күрше дә күрмәде, дустым да күрмәде дип, шулай бит. Әмма Аллаһ Тааля әйтә, бер дә кайгырмагыз ди. Зәлзәлә сүрәсенең 7-8 аятларында бар бит. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ ди. Белегез ди, кичкенә генә тузан бер тәхәтлек кенә хәерле, яхшы, изге, игелекле, хәерле гамәл кылсагыз да ди, тузан бер тәхәтлек кичкенә генә, сез аны ди һичшиксез кыямәт көндә күрәчәксез. Бер дә кайгырма. Кайгырма, дуада сине искә алмасалар, кайгырма, сине мактамасалар, кайгырма, сиңа рәхмәт хаты бирмәсәләр, рәхмәт дип тутырып әйтмәсәләр, кайгырма, чөнки Аллаһ Тааля нинди генә изгелек, яхшылык кылма бу дөньяда, шулай бит, күршеңә каратама, дустыңа каратама, мәчеткә каратама, кардәшеңә, хезмәттәшеңә, әтиянигә карата, белди, син аны һичшиксез күрәчәксең ди. Югалмаячак ди. Кеше онытырга мөмкин, син биргәнне вайымсызлыгы белән югалтырга мөмкин, ватырга мөмкин,
Әмма Аллаһ каршында ихлас күңел белән кылынган изгелек бер кашан юкка чыкмаячак. Самый выгодный инвестиция Аллаһ ризалыгы өчен яхшылык кылу. Һәм шулай ук Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, бер изгелеккә дә кимсенеп карамады, хәтта кардәшеңне елмаеп каршы алуга да. Мәсәлән, анда язып утырасыз, берсенең ручкасын тотып калган, ручка бирдеңме, шулай бит. Берсен түбәтәй онытып калган, түбәтәй бүләк иттемме, кисәдә бары йөри, хәбит җайлы түбәтәйле. Кисәңә тыгып куйдың, шулай бит. Яки любой нәрсә вак кына, незначительный гына бер нәрсә бирдең икән, син барыбер яхшылыгын күрәсең. Хәтта кардәшеңә елмаю ди. Елмаеп каршы ала икән, күршә икән, үзе рәхәт бит, шулай бит. Мондый гына теге мрачный лицо белән каршы алуга караганда, гади генә бер елмаю да кардәшеңә садака ди. Бер атта ансын да бирәсе килми, шулай бит. Не то что анда акчалатан инде ярдәм итү. Кайбер вакытта авызыңны җырырга да жәллибез. Әмма җәмәгать, карагыз, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям тормышын, сирасын анализировать итсәк, 14 асыр үтте, әле аның шикелле сыналган бер кеше дә булмады тарихта. Галимнәр дә әйтә, Пәйгамбер шикелле сыналган кеше җир йөзендә әлегә хәтлек юк. Ятим булып туды, 6 яшендә әнисе үлде, шуннан бабасы карамагына калды, бабасыннан соң бабасы үлде, абыйсына калды. Шулай бит, иң яраткан хатыны үлде. Фатимадан тыш бүтән балалары үлеп бетте, туган җиреннән куып чыгардылар. Туган җирендә үзенең туганнары, якын дуслары Каба тулаянда сәҗдәгә киткәндә диянең шәклекләрен өстенә куйдылар. Шулай бит, иң яраткан туган җиреннән куып чыгардылар. Һәм нишләттеләр аны? Заказывайттылар. Безнең телдә әйткәндә, киллер нанимайттылар аны үтерә. Һәр вакытта да куркуда яшәдек. Үтермәсәләр ярар иде дип. Шулай. Һәм башка. Менә уйлап кына карагыз. 3 ай буе. Без аны даже күзгә дә китерә алмыйбыз. Без аны уйлый да алмыйбыз. Су һәм хөрмә. Менә авыз ачабыз бит, хөрмә финник белән. 3 ай буе су һәм финник белән генә Аллаһның иң яраткан кешесе турды. 3 ай буе җылы ризык ашамады. Уйлап кына карагыз, җылы шулпа да, җылы ит тә, бутка да, су һәм финник 3 ай буе. Аллаһның иң яраткан кешесе. Һәм санап киткән карый әле. Әти-әнисе, якыннар, балалар үлеп бетте. Уйлап кара, туган җиреннән куып чыгарсыннар, шулай бит. Гел курку астында, менә сине гел үтерергә телиләр, киллерлар бүтән җирдә поджида итеп йөри сине. Шуңа карамастан гел елмайды. Кем генә ярдәм сорап килмәсен, тырышты ярдәм итәргә. Ярдәм итә кайгырды. Һәм нәрсә диде? Минем менә малым биткәнче мин сезгә ярдәм итәчәкмен. Бер нәрсәне дә яшереп калдырмаячакмын диде. Карагыз, нинди көчле шәхес булды. Әле аның бит әле гел башы авырта торган хронический болезнь булды, башы гел бик каты авырта. Һәм аның сәламәтлегендә дә авыртканда 2 кешенең нагрузкасы булды. 2 кешенең авыртуы. Шуны баш авыртуына карамастан узак итеп намазлар укыды. Бер кашан төнге намазны калдырмады. Ураза тотты. Игелекле гамәлләр кылуда иң беренче булды. Проблема белән килделәр икән, төнен йоклый алмады, уйлады, ничек кенә шушы кардәшебезгә ярдәм итәргә. Үзен килде икән ярдәм сорап, ашарга сорап, үзендә өендә бер нәрсә булмады икән, чыгып сахабаларга әйтә, кайсыгыз кунак итә, кайсыгыз ашата дип. Шуңа карамастан елмаю бер кашанда йөзеннән бетмәде. Шуңа карамастан мин үз проблемаларымда җитәрлек димәде. Карагыз, чын үрнәк шәхес. Менә безгә кемгә надо равняться? Менә безгә кемнең тормыш юлын өйрәнергә кирәк? Без һаман тегене мисал итеп китерәбез, шулай бит. Анда башка шәхесләрнең ниндидер эшмәкәрләр, артистлар, шулай бит, гәзит битендә иң беренче артист тора. Шулай бит. Аларга өлешәргә тырышмакчы булабыз, фикерен алмакчы булабыз, алар белән селфи ясамакчы булабыз. Безнең иң үрнәк кеше
фикерен ала торган, үрнәк ала торган ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Шуңа күрә җәмәгать, менә динебез чакыра һәр вакытта да яхшылыкка, изгелеккә, игелекле гамәлгә. Үзебезгә карата да, әти-әнигә карата да, дусларга, туганнарга да. Һәм аның файдасы да, әйткәнемчә, мәчет, мәдрәсәгә дә түгел, үзебезгә якын тирәләргә. Аллаһы Тәгалә барчабызга да шундый яхшылык кылучылардан булсак, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә Коръәндә дә әйтә, шуның белән инде тамамларбыз. Изгелек кылучыларга ди Рахман сүрәсе 60-нчы аяты, тапмыйча торам. Хәл җазаул ихсан илля ал ихсан ди. Әллә яхшылыкта башка ди, башка нәрсә белән без ди кайтарырбызмы ди. Аллаһы Тәгалә яхшылыкка ди, яхшылыктан башка белән нәрсә ди, җавап кайтармабыз ди. Ягъни яхшылык кылдың икән, һич шиксез яхшылык белән без сезгә ди кайтарабыз ди. Изгелек кылдың, һич шиксез Аллаһы Тәгалә сиңа да изгелеген бирәчәк. Хәерле яхшы гамәл кылдың, Аллаһы Тәгалә сиңа яхшылыгын насыйп итәчәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә барчабызга да ныклы иман бирсен, тawfiq хидаятеннән аермасын, һәр вакытта да бер-беребезгә изгелектә, яхшылыкта булырга, бер-беребезгә елмаеп, проблемаларыбыз чыкса, бер-беребезгә ярдәмләшеп, хакыйкый мусламаннардан булып, бер-беребезне яратып, хөрмәт итеп, Аллаһ ризалыгы өчен яшәргә насыйп итсен. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fa innahu al-ghafurur rahim.